бабайым Хайдаров Садри 1941 елда үз теләге буенча сугышка китә. Ул вакытта аңа 26 яшь була. Ул сугышка киткәндә өстендәге ак күлмәгем кәфен булыр ахрысы дип җырлаган. Башта әбигә хаклар килгән. Соңгы хатында Смоленск янында авыр бәрелешләр була дигән язу килә. Һәм 1943 елда хәбәрсез югалган дигән әбигә язу килә. Ләкин инде минем әбием дә исән түгел. Ул да сугыш вакытында бик күп авыр эшләр эшләгән, тырышкан. Минем бабайым исән булса, мин аның белән бергә парадка барыр идем. Аның күкрәгендә медальләр һәм орденнар бик күп булыр иде. Минем бабайны шундый күрәсе килә. Минем теләгем безнең илдә бер кашанда сугышлар булмасын. Бөтен ил тату бергә яшәсен.